Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Әлмәт табиблары җиңү яулый. Балаларның каникуллары дәвам итә. Кая барып эшләргә һәм кайда ял итәргә? 20 июньдә медицина хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәчәкләр. Медицина хезмәткәре һөнәре борынгыдан хөрмәткә лаек булган. Бүген медицина хезмәткәрләре өчен шул исәптән Татарстанда да эшләргә уңайлыклар тудырылган. Югары технологияле җиһазлар кайтартылган, кайберләре ярдәмендә ирешелгән нәтиҗәләр кайчандыр фантастика булып тоелган дәрәҗәдә. Шулай да әлеге җиһазлар бары оста кулларда гына мөгъҗиза тудырырга сәләтле икән, онытмаска кирәк. Һөнәри осталык, тәҗрибәдән башка уңышларга ирешү мөмкин түгел. Июнь башында Әлмәт балалар поликлиникасы белгечләре Татарстан Республикасының иң яхшы 100 товары һәм хезмәте конкурсында катнаштылар. Офтальмологларның яшь командасы һәм аларның ярдәмчеләре Әлмәт балалар сырхауханәсендә заманча технологиялар һәм ярдәм күрсәтүнең кабул итүчәнлеге проектын тәкъдим иттеләр. Бу проектның уникаль булуы сабый туганнан башлап офтальмология буенча балаларга медицина ярдәм циклын өзексез күрсәтүдә. Башта яңа туган балалар һәм җитлекми туган балалар патологиясе бүлеге, алга таба балалар поликлиникасы, аннары 33-нче балалар бакчасының ортоптик төркемнәре, аннары 16-нчы мәктәпнең начар күрүчләр сыйныфлары белән эшлибез. Нәтиҗәдә туганнан алып балык булганчы без балаларны сәламәтләндерәбез. Егетләрне сәламәт килеш хәрби хезмәт сафларына озатабыз, ә кыз кешеләрне әни булырга әзерлибез. Язның коры килүе янгыннар очрагы артуына сәбәпче булды. Шуңа да янгын сөндерүчеләр һәр вакыт тулы әзерлектә тора. Кама Исмәгыйль авылы янында урнашкан сынау һәм укыту, тренировка полигонында узган сынаулар да шуның бер дәлиле. Тулырак алдагы материалда. Кама Исмәгыйль авылы янында урнашкан сынау һәм укыту тренировка полигонында территориясендә булган өйрәнүләрдә республиканың бөтен көньяк көнчыгышының коткару отрядлары бүлекчәләре катнашты. Нефть резервуарының, нефть амбарының чын януы белән аеруча куркыныч объектларны сүндерү, шулай ук янгын сүндерүчеләрнең психологик әзерлек полосасын узу осталыгын карарга Казаннан, күрше шәһәрләрдән кунаклар, шулай ук Татнефть компаниясе җитәкчелеге килде. Федераль янгынга каршы хезмәт отряды илдә иң зурлардан берсе булып тора. Аның составында 14 янгын сүндерү һәм коткару бүлекчәсе, 6 аерым пост бар. Аларда барлыгы 1355 кеше эшли, 82 берәмлек төп һәм 9 берәмлек махсус янгын техникасы бар. Отряд төбәк икътисады өчен стратегик яктан мөһим предприятие булган Татнефть объектларны саклый. Бүген бездә шәхси составны янгынга каршы әзерләү эшләре алып барыла. Безнең өйрәтүләрнең максаты янгыннарны сүндерү һәм авария коткару объектлары бүлекчәләре белән җитәкчелек итүче составның белемнәрен һәм осталыгын тикшерү. Моннан тыш шәхси составның бу өйрәтмәләрдә техника белән эшли белүенә игътибар итәчәкбез. Коткару отрядлары командалары алдында 3 максат: корыш резервуарда нефть продуктларына уттырту, янгын сүндерүчеләрне психологик яктан әзерләү полосасын узу һәм җир амбарын сүндерү. Бу этапта без психологик каршылыклар полосасын уздык. Янгын сүндерүчеләр моның аша үтә һәм хәзер без бөтен тамашачыларны да визуаль рәвештә бу эшкә багышладык. Гади этап түгел бу, аңа югары профессиональ әзерлек кирәк. Җир амбарында нефтьне сүндерү катлаулы сынауларның берсе. Янгын урынына 2 автоцистернадан торган коткару командасы бүлекчә килә. Җылылык кайтаргыч костюмнардагы коткаручылар 2 яклап янгын сүндерүгә керешә. Башта күбекне амбарның җилсез ягына бирәләр, тотрыклы катлам булдырылгач кына амбар периметры буенча кара-каршы баралар да капма-каршы якта очрашалар. Һәр объектка янгын сүндерү планы эшләнә. Шулай ук янгыннарны сүндерү карточкалары бар. Без аны янгын сүндерүгә барган саен юлда өйрәнәбез. Мондый чара инде традициягә керде һәм 3 елга бер тапкыр янгынга каршы хезмәт отрядларының күнекмәләрен һәм осталыгын тикшерү максатыннан үткәрелә. Җәйге айларда балаларның буш вакытларын юкка үткәрмәс өчен әтиәннәр генә түгел, эш белән тәэмин итүчеләр дә җаваплы булып кала. Шул уңайдан Әлмәт шәһәре балалары өчен җәй айлары кызу урак өстенә тиң. Алдагы материалыбыз шул хакта. Фирая Юнусова дәвам итә. 4 чирек буе мәктәп партасы артында отырган балалар өчен каникуллар көтелгән ял булса, кайберәүләр өчен җәй акча эшләп алу, әти-әнигә ярдәм итү вакытыда. Беренче мәктәптә укучы Фәрхәт тә эшкә бик теләп йөри. Өйдә телефонда утырганчы, әнигә ярдәм итүең хәерле ди ул. Миңа монда эшләргә бик тә ошый.
Шүпләрне утыйбыз. Аның сүзләрен калабызда чәчәк түтәләрен утап йөрүче башкалар да хуплый. Араларында Әлмәт шәһәр автомобиль юллары идарәсе тәкъдим иткән мөмкинлектән ел сайын кулланучыларда быел тәүге кат эшләп карарга теләүчеләр дә бар. Июнь айында укучы балалар киләләр эшкә, алар белән эшләргә туры килә. Алар белән чүп үләннәре утыйбыз. Основной эш шул. Ondan соң менә бүген задание була баганадан объявлениеларны чистартып алырга, чыгарга. Балалар бар, 3нче ел килүче балалар да бар, 2нче ел килүчеләре бар, яңалары бар. Әти-әниләре безгә ышанып аларны эшкә җибәрәләр. Шушы чәчкәлекне утап чыгар өчен балаларга көненә 5 сәгать вакыт бирелә. Ә инде 8 төркемнән торган балалар бүген шушы матурлыкны 2 сәгатьтә башкарып чыктылар. Балалар, Алла ярдәм бирсен сезгә. Балалар курьерлык хезмәте буенча мәктәпләрне төзекләндерү, ишегалларын рәткә китерү, спорт мәйданчыкларын җыештыру, шәһәрне яшелләндерү, үсемлекләр утырту, яшелчә җиләк-җимеш үстерү кебек эшләрдә актив катнаша. 14 яшьтән 18 яшькәчә үсмерләрне эшкә урнаштыру республиканың министрлар кабинеты карары буенча булдырылган дәүләт программасы нигезендә тормышка ашырыла. Ел сайын җәйге айларда бали булмаганнарны калабызның мәшгульлек үзәге эшләйтә. Бу программа 10 елдан артык эшли, 10 елдан артык эшли Министерство труда, занятости и социальной защиты республика бүлеп бирелә финансовые средства акча. Бүгенге көнгә 70тән ары бала эшкә урнаштырылган. Әле айның 15-нә хәтлегән бу ярты айда, әле айның ахырында, киләсе айда июльдә, августта, Алла бирсә, моның саны 3 мәртәбә, 4 мәртәбә артыр дип. Шәһәребездә быел кимендә 200дән артык үсмерне эшкә урнаштырырга ниятлиләр. Эш эзләүче үсмерләргә мәшгульлек үзәкләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Биредә 14 яшьтән өлкәнрәк балаларны эшкә урнаштыру өчен оешмалар белән килешүләр төзелгән. 1 июньнән 70ләп яшь үсмер инде эшкә керешкәндә. Мәшгульлек үзәкләре аша эшкә урнашкан үсмерләргә 2250 сум күләмендә акча каралган. Бу хезмәт хакына өстәмә рәвештә бирелә. Закон нигезендә 14 яшьтән 16 яшьлек үсмерләр көненә 5 сәгатьтән, 16 яшьтән 18 яшьлекләр 7 сәгатьтән артык эшләмәскә тиеш. Моннан тыш эшкә урнашырга теләүчегә медицина күзәтү үтәргә, оешмада үз көчендә булган кагыйдәләр, шул исәптән куркынычсызлык кагыйдәләре белән дә танышырга кирәк. Фирай Юнусов, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт картиналар галереясында югары мөхер графика 2020 исеме астында күргәзмә эшли башлады. Шулай итеп, графика сәнгатен белүчеләр һәм яратучылар өчен 240 иҗат әсәре белән тирән танышу мөмкинлеге бар. Күргәзмәдә Америкадан, Европадан, Якын Көнчыгыштан, Азиядан һәм Океаниядән 105 рәссам эше тәкъдим ителгән. Россиядән катнашучылар саны күбрәк, алар 50дән артык. Бу күргәзмәнең үзенчәлеге графиканың басма булуында ди. Әлмәт картиналар галереясы директоры Роза Минабетдинова. Әлеге проект башта Яр Чаллы шәһәрендә тәкъдим ителгән. Бу күргәзмәне оештыруда Чаллылар идеясе. Набережные Челны в картинной галерее. Чаллы шәһәрендә картиналар галереясында Марат Искәндәрович эшли. Ул үзе басма графика белән шөгыльләнә. Бу аның яратып башкарган эше. Шуңа күрә ул рәссам Халдеев белән бөтен дөньядан басма график эшләрен җыярга карар кылган һәм әлеге күргәзмәне оештырганнар. Июнь җиңел сәнәгать өлкәсендә хезмәт куючылар өчен бәйрәм ае. Республикабызда бу өлкә Татарстанның социаль-икътисади үсешенә лаеклы өлеш кертә. Ул 7000-нән артык кеше хезмәт куйган ире һәм урта предприятияне берләштерә. Татарстаныбызның һәр каласында диярлек бу өлкәне тәкъдим итүче оешмалар бар. Һөнәри бәйрәмен Азнакайның җиңел сәнәгать хезмәткәрләре дә билгеләп үтте. Тулырак махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина материалында. Бәйрәмгә Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин да килде. Ул барлык хезмәткәрләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Пандемия вакытында коллективның бердәмләшеп эшләвен, күпләп медицина маскалары, костюмнары эшләп чыгаруын ассызыклап узды. Катлаулы чорда сез үзегезне лаеклы күрсәттегез. Татнефтьтән Маганов Наил Өлфәтович тәгел килеп торды, ярдәм итте. Россия президенты белән туры эфирга да чыктык. Эшне оешкан төстә башкарып чыгуыгыз өчен зур рәхмәт сезгә.
Татнефть компаниясы ярдәме белән бүгенге көндә фабриканың кыю атлап алга баруын билгеләп узды. Алга таба алдынгы хезмәткәрләргә, күп еллар фидакар хезмәт күрсәткән алдынгыларга мактау кагазьләре, бүләкләр, районның 90 еллыгы уңаеннан медаль тапшырылды. Азнакай киемнәре фабрикасы Татарстанның көньяк-көнчыгыш өлешен махсус кием белән тәэмин итеп торучы иң эре тармак. Бүгенге көндә биредә 150дән артык кеше хезмәт куя. Заказлар күп, төрле ассортиментта тегәбез, диде оешманың мастеры Клара Нуриддинова. Мәскәүләр белән бергә эшлибез, Тракт дигән оешмасы белән бергә һәр 13 елдан бирле эшлибез. В основном спецодежда. Виповский костюмнар бар, рабочий костюмнар бар, облегченный костюмнар, летний костюмнар, зимний костюмнар, операторлар костюмнары, операторларның сумкалары бар. Ассортимент бик олы. Ойына менә 25 фасон тиккән ойларыбыз бар. Азнакай киемнәре акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Рөстәм Бәзгетдинов фикеренчә, җитештерүне киңәйтү сәясәте һәм кадрларны профессиональ яктан дөрес сайлау нәтиҗәсендә оешма югары нәтиҗәләр күрсәтә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Берәүләр бәйрәм итсә, икенче зур өлкәдә авыл хуҗалыгында кызу эш вакыты. Бу көннәргә агросәнәгать хезмәтчәннәре тир түгеп пешән һәм мал азыгы әзерләү белән мәшгуль. Мисал өчен, шул ук Азнакай районында кышкылыкка 25 000 тонна пешән, 80 000 тонна синаж һәм шул ук кадәр микътарда силоз әзерләү бурычы тора. Бүгенге көндә 32 тоннадан артык пешән, 11 000 тоннадан артык синаж әзерләнгән. Терлек азыгы әзерләүдә 50 комбайн, 36 үзйөрешле пешән чапкыч, 77 пресс җыю һәм башка техника кулланыла. Союз агрофирма Азнакай, Таллы бүлек, Тукай хуҗалыклары алдынгылар рәтендә. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе хәбәр иткәнчә, көннәр яхшы торса, 1 июльдән биредә инде урып җыю эшләрендә башларга исәплиләр. Традицион Сабантуй бәйрәмендә 10ннан артык төп уен бар. Әлмәт Олимпия резерв спорт мәктәбендә үткән балалар Сабантуенда мәйдан артык зур булмаса да, уен бәйгеләр күплеге 10ннан да артып киткән иде. Әлеге милли бәйрәмдә хәбәрчебез Алсу Әмирова да булып кайтты. Профессиональ спортчылар әзерләп торган әлеге мәктәп Әлмәттә бердән-бер. Бүгенге көндә алар 7 төр спорт төре буенча осталар әзерлиләр. Балаларга ял итү мөмкинчелеге дә бирәләр. Бүген алар Сабантуй үткәргә булганнар. Олимпия резервы спорт мәктәбе каршында оештырылган җәйге лагерьга йөрүче балалар өчен Сабантуй бәйрәме инде 3нче мәртәбә оештырыла. Бер-берсен профессиональ күләмдә күргә ияләшкән спортчылар өчен бу айрата күңелле бәйрәм. Чөнки биредә бердән комиссия каршында чыгыш ясыйсы юк, икенчедән рәхәтләнеп дусларча уйнарга була. Безнең лагерь мәктәп балалары өчен, мәктәпкә бара торган балалар өчен 6 яшьтән 15 яшькә хәтле. Монда балалар матур итеп ял итәләр, уйныйлар, спортивный мероприятиягә баралар. Сабантуй бәйрәмен үткәрү үзенә күрә тәрбия чарасы да булып тора. Балалар татар халкының милли бәйрәме белән танышалар, күмәк уеннарда катнаша алалар. Грек-рим көрәше белән шөгыльләнүче Аян көрәшнең барлык төрләрендә үз итә. Биредә исә ул иң актив катнашучы. Капчык белән сугышта ул җан фәрман биреп, көндәше белән сынашты. Мин Сабантуйда көрәш яратам. Бой на подушках, перетягивание каната. Или вот игра. Здесь надо ножницами порезать нитку, и чтобы у тебя выпало что-нибудь. Например, блокнот или фломастер. Болашакта үзенең катнашкан Сабантуй иң кызыгы. Ул мизгелләр хәтердә уелып кала. Бүгенге бәйрәмгә дә остазлар балаларга кызыклы булсын өчен тырышканнар. Уеннар гадәти Сабантуй уеннарыннан бераз үзгә булды. Мисал өчен, кашык белән йомырка кабып йөгерү уены урынына балалар чүмеч белән банкага су ташыдылар. Теннис ракеткасына шоршык куеп сынаштылар. Бу таҗлы вируска бәйле вазгыятьне искә алып шулай эшләнгән. Алсу Әмирова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу атнада да республикада Сабантуй бәйрәмнәре дәвам итәчәк. Мәсәлән, шимбә көнне Әлмәт районы Югары Мактама авылында узачак. Шулай 19 июньдә Чаллы шәһәрендә, ә икенче атнада башкалабыз Казанда милли бәйрәм оештырылачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.